Сәлам шаяннар! Сезнең белән янәдән җырлы селфи тапшыруы. Һәм янәдән моңлы җырлар, сез җибәргән җырлы видеолар, ә бездән кызыклы, иң мөһиме сезнең өчен файдалы булган биремнәр. Һәм без башлыйбыз. Иң моңлы вакыт кайчан дип сорасагыз, бер дә курыкмыйча яз дип җавап бирә алам. Әлбәттә, бу моңланып сайраган кошлар белән бәйле. Кайчак барган җиреңне онытылып шуларның моңлы сайравын тыңлап торасың. Бәлки, кешеләр дә шулай кайчандыр кошлардан җырлау сәләтен өйрәнгәндер. Уйлап карасаң, җир шарында төрле кошлар яши бит. Африкада яшәгән кошларны безнең кошлар белән чагыштырып булмый бит. Шулай ук Америкада яшәгән кошларны Австралиядәге кошлар белән. Шуңа җырлар да төрле җирлекләрдә бер-берсеннән аерылып тора бит. Әле менә безнең кошлар бигрәк кызык бит. Алар баштан безне җырларга өйрәтәләр, аннары җылы якка китеп, андагы халыкны җырлаталар. Менә без дә шулай ук әкрен-әкрен генә сезгә яңа җырлар өйрәтеп торабыз. Ләкин безнең бер кая да җылы якларга китәсе юк. Әмма китсәк тә узакка түгел һәм бары тик бер максат белән генә. Үзебезнең мирасыбызны башкаларга күрсәтү һәм шулай ук башка милләтләр мирасы белән танышу гына. Ләкин сез әйтерсез, хәзер интернет заманасы, бер кая да баруның кирәклеге юк дип, мин шуны әйтә алам. Әгәр берәр нәрсә өйрәнәсең килсә, аны шулай бернең чыганагы булган җирдән өйрәнергә кирәк. Бу инглиз теле сыман. Кешеләр мәктәпләрдә укыйлар, университетта өйрәнәләр, нәтиҗәдә Hello белән London of the Capital of Great Britain'нан кала, башка бернинди сүз дә белмиләр. Шуңа без сезнең белән хәзер татар җырларын өйрәнә торган җирдә. Җырлы селфида. Үткән атнада без әлеге җирлектә менә бу җырны уңышлы гына өйрәндек. Үткәннәрне искә алу рәхәт тә соң.
Гәрчә ул күптәннән булмаса да, сезнең энергетика барыбер күңелне җылытып тора. Иманым Камил, 1 елдан соң мин моны карасам, ул шулай ук минем җанга рәхәтлек бирер. Бүген җыелачак клипта нәкъ шундый тәэсир ясар дип уйлыйм. Нинди җырга икәнен сез беләсез? Менә бу җырга. Güllerge konsa güller titrelem iken Güllerge konsa güller titrelem iken Udan yine sağınğanda Güllergeme tügelegim Asıl karşıma sandu haşim Jırlap jiberem iken Udan yine sağınğanda Güllergeme tügelegim Asıl karşıma sandu haşim Jırlap jiberem iken Dağ astında salkını şişme tügere Dağ astında salkını şişme tügere Işık barıp kaytır idim Gülbelegime tügeregim Asıl kışıma sandu haşim Eğer bulsam gülbeleg Gülge bungan gülde bulgaşıyasın Gülge bungan gülde bulgaşıyasın Minem künglim sina tarta Gülbelegime tügeregim Asıl kışıma sandu haşim Sindik künglim kıyaşı Minem künglim sina tarta Gülbelegime tügeregim Asıl kışıma sandu haşim Sindik künglim kıyaşı Gittik dostlar. Güllerge konsa güller titrelem iken Güllerge konsa güller titrelem iken Udan yine sağınğanda Güllergeme tügeregim Asıl karşıma sandu haşim Jırlap jiberem iken Udan yine sağınğanda Güllergeme tügeregim Asıl karşıma sandu haşim Jırlap jiberem iken Udan yine sağınğanda Güllergeme tügeregim Asıl karşıma sandu haşim Jırlap jiberem iken Димәк, дуслар, озакламый катнашучылар белән таныша башларбыз. Алар сезнең яшьтәшләрегез дип уйлыйм. Һәм җырлап кына калмаслар, ә сезгә үрнәк тә күрсәтерләр. Чөнки тапшыруның ахырында яңа бирим булачак. Әгәр бу тапшыруга эләкмәгән булсаң, икенчесенә өлгерә аласың. Әлегә үрнәкләрдән башлыйк. Беренче катнашучы. Güller titrelem iken Ul da meni sağınğanda Gülbelegim tügeregim Asıl kışım sandu haşim Jırlap jiberem iken Ul da meni sağınğanda Gülbelegim tügeregim Asıl kışım sandu haşim Jırlap jiberem iken Икенче катнашучы дуслар. Өченче башкаручы. Kışım sandu haşim Simit күңлем кыяшы Минем күңлем татар Күбәләгем түгәрәгем Асыл кышым санду haşim Simit күңлем кыяшы Һәм 4нче видео. Asıl kışım sandu haşim Jırlap jiberem
Кайберәүләр безнең тапшыруыбызның бөтен мәгънәсе келгән видеолардан клип ясау дип уйлый бугай. Дуслар, мин бу фикерне кире кагасым килә. Әлбәттә, клипка без күп көч түгәбез, вакыт сарыф итәбез, тик тапшыруыбызның асылы анда түгел. Җырлы селфиның мәгънәсе ул сез өйрәнгән җырларда, видеоларыгыз моны исбатлау. Уртак клип ул кәеф күтәрү өчен генә. Бердәмлекне күрсәтү ул, ләкин ул да кирәк. Әйдәгез, бу җыр белән дә бердәмлекне күрсәтик. Шундый кояшлы вакытта бергәләшеп моңланып та алдык. Ләкин ансы да комачауламый. Һәр нәрсәнең үз вакыты һәм үз урыны. Бөтен нәрсәдә баланста булырга тиеш. Шул вакытта гына күңелдә тынычлык урнаша. Инде киләсе бирем, әлбәттә, безнең дуслардан. Җырлы селфи өчен яңа бирем. И туган тел, и матур тел, әткәм әнекәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Яңа биремне өйрәнә торсагыз да була. Инде видеоларыгызны безнең mail адресына җибәрегез. Шулай ук безне Instagramда күрсәтеп барыгыз. Лайклар куегыз. Бүгенгә сау булыгыз.